Айзира Гәрәева Акчура. Мөнҗия. Беренче бүлек. Капчыкка салып җибәрергә казмамыгы дип белдегезме әллә аны? Бала бит ул. Мөхәммәд Закир, капчыгы бит Әмрикәдән. Ни дим? Әллә уйлап карыйсыңмы? Гасырлар дәвамында Татарстанның көнчыгыш төбәгенә күченеп килгән кабиләләрнең, ыруларның бар шатлыгын сагышын уртаклашкан Агыйдел яры буенда гына, урманлы калкулык итәгендә, аккышлы күлләр учында урнашкан Илчебайга казмамыгы җыючы американнар аяк басты. Бу 20нче гасырның 20нче еллар башы иде. Шул заманда пристаньнан ерак түгел, авылның озын буйга сузылган урамнарын тоташтырган олы тыкрыкның бер башында советлар килеп яңа дөнья кырганчы мулла булган Мөхәммәд Закир белән казмамыгы җыеп йөргән американнарның берсе Эйден атлысы арасында алыш-биреш бәхәсе чыкты. Капчыкка салып җибәрергә казмамыгы түгеллә ул. Урта яшьләрдәге, килешле шалбар күлмәк кигән, аксыл йөзле, зәңгәр күзле американ үзеннән күп дигәндә 4-5 яшькә өлкәнрәк Мөхәммәд Закирның татарчасын аңламады. Вата-җимерә русча сөйләшергә, ирне җайларга тырышты. Әмма чит ил кешесенең үзен бик иркен тотуы, йөзенә язылган ниндидер бер сәер ваемсызлык һәм әрсезлек бөтенләй дә чит, хәтта чиркандыргыч тоелды. Шушы гына җитмәгән иде монда. Элеккеге авыл мулласы капчыкка казмамыгын көчле куллары белән төеп-төеп, тыгызлый тутырды. Кызуын шулай басты төсле. Урамда беренче мәртәбә күргән чит ил кешесенә үз баласын ничек тоттырып җибәрсен? Ул бит капчыкка салып җибәрергә казмамыгы түгел. Шулай да Америка дигән җирләрендә тормышлар ничегрәк икән? Авылда бит көннән-көн рәтләре бетеп килә. Тагын күпмегә чыдарлар, бер Алла белә. Закир, капчыгы бит. Әллә уйлап карыйсыңмы дим? Капчыгы Американыкы шул. Дөрес яктан кысыла күршесе. Соңгы еллар бит кирәкләрен бирде генә. Мөхәммәд Закир башын күтәреп Агыйдел ягына төбәлде. Ризалашса, кызы Агыйдел буйлап китәчәк. Суга баткандай юк булачак. Мөнҗиянең язмышын бөтенләй үзгәртеп ташлардай тәүге юл чаты иде бу. Тыкрык башында җыелган бер төркем авыл баласы дөньяларын онытып, үзләре уйлап тапкан уенда роль бүлеште. Алар үзләренә читтән кемдер сынап карап торганны башларына да китермәде. Пароходтан Мөнҗия төшсен. Гел ул төшмәс инде. Сәрби кортка төсле аягыңны өстерәп йөргән башың белән син төшәрсеңме? Мөнҗиягә килешә, ул булсын. Юк. Аның кебек йөреп күрсәт башта. Яр буенда әйбер сатучы булсын. Синең телең озын, син сат. Әнә пароход килә. Кая? Әнә, бу юл ул 2 катлы. Тизрәк булыгыз. Ир тыкрык башында чыршу килгән балалар тавышын ишетүгә, башка салам түбәле йортлардан арурак күренгән, зуррак итеп салынган үй каршында туктап калды. Кулындагы күпереп торган йомшак казмамык ястыкны аяк астына куйды. Каралты курасы шактый нык өйнең биек такта капкасына сөялде. Дөньяның мондый җирләре дә бар икән дигәндәй, Агыйдел яры буйлап сузылган татар авылы урамына ятсынып кына бер кат күз төшерде. Хәер, урам карап артык мавыкмады. Игътибары кабат балаларга күчте. Үзенең бик еракта, океан артында калган туган илендәге ранчода узган балалыгы исенә төште. Бала-чага кайда да бер икән. Бергә җыелсалар, тузан куптарып куышалар, төрткәләшәләр, нидер бүлешәләр. Әмма шул вакытта ярым йорты киенгән, ялан аяклы балалар арасыннан бер кызчык үзенә җәлеп итеп хатирәләрен оныттырды.
Менә 6-7 яшьлек кызчык әле генә ду килгән дусларын җирдә утырган килеш күзәтеп торды да, берсе пароход килә дип кычкыруга, бөтен бәхәсне юкка чыгарып урыныннан кузгалды. Хәтта бала-чага аяк астындагы тузан басылды төсле. Кузгалды дип, ул акрын гына калыкты һәм һәр хәрәкәте белән дөньяның иң кәттә бер байбичәсенә әйләнә барды. Пароходта сәяхәткә чыккан бай дворянның иң кадерле, иң кәттә, иң затлы, иң чибәр бер кызы диярсең. Өстендә җиргә утырганга күрә тузан җыйган күлмәге дә асыл бит аның. Әнә итәген ничек килешле итеп чеметеп кенә тотып, бераз өскәрәк күтәрде. Агыйдел буйлап салмак кына йөзгән аккош төсле, вак-вак атлап берничә адым ясады. Әле генә үзара бәхәсләшкән бала-чага аңар юл биреп читкә сибелде. Кайсыдыр эшен тотып бөгелде, тавышын чыгармаска тырышып пырхылдады. Кайсыдыр үз ролен уйнарга әзерләнде. Кызчык исә 1-2 адым ясагач туктап калды. Шунда бер малай аңар баш иеп нидер биргән иткәндәй кыланды. Ул малайга өстән генә күз ташлап, ияген селкетеп рәхмәтен белдерде. Аннары әйберен, күрәсең ул кечкенә сумка иде, култык астына кыстырды һәм горур бер кыяфәт белән алга, еракка карап басты. Кинәт чайкалып киткән төсле бераз алга сөрлөкте, әмма һич кенә дә горур карашын аска төшермәде. Ул арада кырыйдагы берничә малай аны егылудан сакларга тырышкандай кыланды. Кыз кабат ирен чите белән генә елмаеп, рәхмәт әйткәндәй тоелды. Тегеләр дә сөрлегеп куйды. Димәк, пароход ярга туктады. Яр буендагыларны башка балалар уйнады. Берсе кәрзин тотып, нидер сатканда итте, кайсыдыр теләнчегә әйләнде, кайсыдыр ат җикте. Берничәсе тамашаны көлә-көлә күзәтте. Әмма затлы кыз пароходтан төшеп, алар арасында йөри башлауга, барысы да аңар мөкиббән китеп, үзләренең рольләрен онытты. Затлы кыз әле бик теләп уенын дәвам итәр иде. Әмма өйләренә җил-җил атлап кереп киткән әбисен күз кырые белән генә күреп алуга, барысын ташлап үзләренә чапты. Аның «Әби әнидән җен куарга килә» дип кычкырганы тыкрык башында яңгырап калды. Өйләре каршында утырган Чит абзыйны да күрмәде. Яшен утыдай, әбисе артыннан өйгә атылды. Мөнҗия кергәндә, түрдән таш кебек нык әбисенең беркем каршы килмәслек итеп каты тавыш белән боерганы ишетелде. «Мөхәммәд Закир! Хатыныңнан атнага бер җеннәр куарга кирәк». Атнага бер тапкыр улына килененнән җен кудыртырга килгән әбигә каршы әтисе дә сүз әйтергә тарсына кебек. Артыгы белән көчле, усал, бөтенесен бер йодрыкка төйнәп тотардай шул әбисе. Каян көч ала шулай? Бер дә карт диярлеге юк. Ничек аңар буйсынмыйсың? Ничек курыкмыйсың ди? Әбисе һаман-һаман авырып торган, көн-төн әле өйдә, әле кырда чапкан әнисенең хәлен күрмиме соң әллә? Башкаларга тавыш күтәреп тә эндәшмәгән бер гаепсез, юаш әнисен әбидән яклаучы Мөнҗия генә. Кырыс әбисе холкы аңа да күчкәндерме? Ул гына әбисенә каршы әйтүдән курыкмый. Ул гына әнисеннән җиннәр кудыртмас өчен әтисе белән әнисе арасына керә. Үзенә дә эләгә инде. Әмма барыбер түзә. Әбисе өчен ул ахыр заман тиенчеге. Кызчык әбисенең нигә шулай дип әйтүен аңлап бетерми. Заманның ахыры була димени? Нинди тиенчек? Берсендә куркып тормады, ахыр заман тиенчеге ни аңлатканны сорады әбисеннән. Шундый заманнар килер. Каһәр суккан вакытлар. Бел, ахыр заманда бала-чага ата-анасын танымас, бар дип тә белмәс.
Динсез булырлар. Динсезлек китәр, олыны олы димәсләр. Син шул заман тиенчеге. Урамда пристаньла уйнаган балалар Мөнҗия кереп киткәч күңелсезләнеп калдылар төсле. Бераз иелешеп тордылар да, берәм-берәм таралыштылар. Әле генә бала-чага чыршуына күмелгән тыкрык тынып калды. Ул арада берничә американлы авылның башка урамнарында йөрде. Мөнҗияләр каршында басып торган Эйден иптәшләре янына барырга, урыныннан кузгалып китәргә ашыкмады. Үзе кадәр чиләкләр күтәреп чыккан кызның җырлый-җырлый елга буена таба төшеп киткәнен астан гына карап затып калды. Менә кайсы и баласы икән. Уенда туган фикер аның үзенә дә бик сәер тоелды. Алар бит бу җирләрдә вакытлыча гына, озакламый кайтып китәчәкләр. Әгәр ул бу кызчыкны үзе белән алып китсә, Эйден һәм аның иптәшләре ике ил арасындагы сәяси һәм икътисади багланышларның сәбәпчесе дә, башлаучысы да түгел. Советлар белән Америка, төгәлрәге Америка капиталистлары арасында төзелгән кредит килешүләренең $1,000,000 белән исәпләнгән суммаларында күз алдына китермиләр. Советлар кредит бурычларын каплый алмаганга күрә, менә шулай Мәскәү, Петербург шәһәрләрендә саклана торган алтын, кыйммәтле экспонатлар, хәтта гадәти авыллардан җыелган каз йоны белән түләүләреннән берникадәр хәбәрдар алар. Ә каз йоны кайда булсын? Әлбәттә, татар авылларында. Шуңа су юлы буйлап йөриләр. Татар авылларына тукталып китәләр. Эйден азмы-күпме советлар вәгъдә иткән бәхетле тормышның тәмен татырга теләп, үз иленнән ерак җирләргә эшкә чыгып киткән гап-гади чимал җыеп йөрүче Америка компаниясе эшчесе генә. Эшче дигәч тә, читтә йөргәч тә бөтенләй үк ыштансыз түгел. Туган җирендә үз өе, хатыны көтә. Әгәр бу кызчыкны да алып китсә, ул тагын бер кат башкалар белән чагыштырганда ныклырак күренгән каралты курага, 2 катлы өйгә күз ташлады. Пароходта килгәндә шушы тирәләрдә ерак урнашмаган Минзәлә дигән шәһәрдән берәү русчаны вата җимерә, бу яклардагы авылларны аңлатып килде. Русчаны ипи тозлык кына белгән Эйден да аны ярты-йорты гына аңлады. Аңлаган кадәре күзе күргәннәргә өстәлгәнгә күрә, фикер тупларга җитте. Ачлык авыл халкының җанын алды. Кайсы авылны карама, чебен урнына кырылдылар. Кырылмай, бер кабым ипиең калмасында, үлми калып кара. Менә ачлыктан соң бераз икмәк күрә башладык әле. Берсеннән берсе арык тәнле балаларны, авыл урамындагы иясез калган ярым җимерек өйләрне күргәч, Эйден әлеге сүзләргә ныграк төшенде кебек. Һәм күңелен башкалардан аерып торган, үзе тере, үзе бик тә ушлы чая кызчыкны шушы тормыштан юлып аласы килү теләге тәмам биләп алды. Әмма Мөхәммәд Закир мулла кызын бирмәде. Бу бәндә татарча барыбер аңламас дидеме, сөйләшүгә русчалап нокта куйды. Нет дип торалар лабаса. Ходаем, юк, нет! Усал әбисеннән курыкмый торган, бер кайчан тик тормас ахыр заман тиенчеге, бәгыренең бер кисәге. 6 кисәкнең берсе бит ул. Берничә елдан бәгыр кисәкләрен җаныннан айырып, бер кызын гына түгел, калган 5 баласын да үзе үк ташлап китәргә мәҗбүр булачагын кайлардан белсен. Икенче бүлек. Мөнҗия урман ягына таба юл тоткан әтисе белән олы туганнарын тәрәзәдән карап затып калды.
Аннары каралты кура тирәсендә нидер майтарып йөргән әтисенең ярдәмчесе ашыга-ашыга алар артыннан йөгергәнне күрде. Йөгерердә, әтисе чын хуҗа. Өйдәге һәр кемгә таләбе бар. Эш бел, вакытында эшлә, тик утырма. Кыз сәке тарафына, әле генә күтәрелә башлаган кояш нурларына төренеп, иң тәмле йокы рәхәтендә изрәгән кечкенә апайларына карап алды. Бәләкәчләр. Ә ул инде зур кыз, аңа 8 яшь. Бу вакытта йоклап ятсынмы? Ана әтисе әллә кайчан уятты инде. Ул уятмаса да торыр иде. Чөнки әнкәсен ничек ялгыз калдырмак кирәк? 8 яшьлек кызга авыру әнисен карау, тәрбияләү эше тулысынча диярлек йөкләнгән бит. Ул икенче катка агач баскыч такталарын шыгырдатмас өчен сак кына басып менде. Әнисе ката урый башлаганнан бирле, таң атканча кыз өчен көннең иң яраткан вакытына әйләнде. Көннәр дәвамында авыртудан сызланган әнисе, нәкъ менә кояшның төн караңгылыгын җиңеп, офыкка кызыл сары төстәге яктылык бирә башлаган мәлендә бераз тынычланып китә. Кояшның беренче нурлары өйгә керә башлаганчы, шулай бераз йоклап ала. Минҗиягә бу вакыт әнкәсенең терелеп китүенә бер өмет биргәнгәме? Газизкәйнең авыртулары бераз басылганны күргәнгәме? Шундый кадерле, тик әнисенең йокысы кыскарганнан кыскара бара. Аның каравы дога укучы бабай ешрак килә башлады. Чаршау артындагы ятакка сеңеп беткән ябык, саргылт йөзле хатынга беркем дә 32 яшь бирмәс. Хасталык иң беренче чиратта аның яшьлеген урлаган күрәсең. Нык хуҗалыкка килен булып төшеп, сабыр гына иренә, бианасына ярарга тырышып, җиң сызганып тормыш алып барган, бер артлы 6 бала тапкан абыстай димәссең. Бөрешкән, бетерешкән, тәмам хәлсезләнгән, җаны гына чыкмаган. Ни галәмәт бу? Гражданнар сугышында, ачлык елларында вакытсыз якты дөньядан киткән кардәшләре, авылдашлары, яшьтәшләре, хатынны тормыш авырлыкларыннан йолкып алырга теләгәндәй, баш очына тезелгәннәр. Шыр сөяктән торган куллары белән битен, чәчләрен сыйпап алалар. Үзләренең ачлыктан шешенгән яңаклары буйлап, үз яшьләре тәгәри. Кашкын кыяфәтенә кергәннәре як-якларына карый. Хәрби киемлеләре усал караш белән тирә-якны күзәтә. Ниятләре начарлыкта түгелен. Алар бары ачы язмышларын бүлешкән авыру хатынны бу дөнья газапларыннан йылып алырга телиләр төсле. Тик ничек ул аларга ярсен? Аның бит 6 баласын аякка бастырасы. Шулар арасыннан иң йылгыры, иң чыдамы күренгән, беркемгә сер бирми, теш кысып түзә торган. Әмма шундый булуына карамастан, яклауга, әнкәсенең җылы кочагына иң нык мохтаҗ Минҗиясен саклыйсы бар. Корбан булырга иртәрәк әле аңар. Иртәрәк. Әмма өрәкләр һаман китәргә ашыкмый. Хәтта ул аларның инде ни сөйләшкәннәренә кадәр ишетә кебек. Әнә кайсыдыр патшаны каһәрли. Икенче тавыш Аллаһ тәкъдире дип дуга пышылдый. Кемдер җир тырный булып йылый, советларны сүгә. Кемдер ачтан үлгән балалары гәүдәсен кочаклап, бишек җырын көйли. Һәр кайсында таныш чалым, һәр кайсы якын, һәр кайсында таныш кайгы, һәр кайсы корбан. Минҗиямне саклыйсы бар. Тимәгез миңа. Минҗиям. Әнием, мин яныңда гына, монда. Син саташасың, әнием. Уян. Әнием, үлән чәйе пешердем. Җиләк яфрагын төнәттем. Күрше әби өйрәтте.
Әз генә шуны эчсәң иде, әнием. Атын кызының сүзләрен ишетмәде. Ыңгырашып, үлем белән тартышты. Сөяктән генә торган тәненә эләгеп торган җаны мәңгелеккә китәргә теш тырнагы белән карышты. Баш очында басып торганнарга уе бер туктаусыз тәкрарлады. Ачуланмагыз миңа, кардәшләрем. Булдыра алсагыз, ачуланмагыз. Мин кызыма сезнең хакта сөйләмәм. Мин аңар бакыйлыкка күчкән каһарман бабаларыбыз турында әйтермен. Сез бит корбан киткәннәр. Шулай дигәнгә рәнҗемәгез. Әгәр сезнең хакта кызыма сөйләсәм, аның болай да мәрхәмәт тулы нечкә күңеле сезне кызганып тагын да йомшарыр. Җанына урын тапмас. Аның күңеле каһарман Болгар бабалары горурлыгы, ныклыгы белән тулырга тиеш дим бит. Бездә бит бу гүзәл җирләргә нигез салган ханнар каны ага. Шуны белсен. Сез дә беләсез бит. Ник дәшмисез? Дәшмисез. Үлгәннәр сөйләшми шул. Үлгәннәр дип, корбаннар бит сез. Шуңа сөйләшмисез дә. Сөйләшмисез. Әмма кайгыларыгыз өн булып тарала. Я Ходаем, мин хаклы түгелме әллә? Акларныкы, кызылларныкы, ачлык корбаннары. Сезнең язмыш, минем язмыш. Сезнең язмыш минем дә яшәү көчемне суырды. Җитмим әллә? Җитәр. Кызыма ерак бабаларыбыз каны көч бирәчәк. Ул алар хакында белергә тиеш. Сезнең каргыштан да алар дугасы сакласа саклар. Я Ходаем, ярдәмеңнән ташлама кызымны. Без ханнар нәселеннән, бөтенебез дә, авылларыбыз белән, әтиләре дә шулай ди. Ул белми әйтмәс. Закир, Закир, син дә сөйлә. Закир, син дә сөйләмәсәң, кем тагын сөйләр? Әнием, бу мин. Әти кырга китте. Чакырыйммы? Әнием, бер генә ят инде. Менә шулай. Мөнҗия саташуларыннан айный алмаган әнисенең башын бераз күтәреп, үлән төнәтмәсе салынган кәсәне иреннәренә тидерде. Берничә йотым капканын түземсезлек белән көтеп алды. Ниһаять әнисе аңына килде кебек. Кирфекләрен күтәрде. Кызым, Мөнҗия, син мондамыни? Монда әни? Кызым, аргансыңдыр. Йоклап ал. Син йоклаганда мин дә йокладым, әни, кайгырма. Кызым. Нәрсә, әни? Берәр әйбер бирәйемме? Юк. Мин булмасам, сине кем яклар инде? Син бит үзеңә бер төсле бала. Сине кем саклар? Мөнҗия туберкулез авыруыннан интеккән әнисен айлар дәвамында карады. Бер генә түгел, берничә тапкыр дуга кылучы бабайны алып килергә йөгерде. Шул карт мулланың ясин чыгып дугалар укыганда, әнисенең йөзе яктырып, сулы шалулары тынычланып киткәнен күргән сайын, бу дөньядагы мөгъҗизаи хәлләрнең чиксезлегенә, рухи халәт төшенчәсе хакында бер ни белмичә дә, кешенең коры сөяктән генә тормавына инанды. Әле аңа күп нәрсәләрне белми, башы каршылыклы дөнья мәгълүматы белән тулмаган.
Менә күңелендә инде тыйымлау сәләте шул чакта ук бөреләнде. Бәлки моңар әнисенең маңгайыннан иркәләгән хәлсез, ябык, салкын кулыннан бөркелгән рәхәтлек сәбәпче булгандыр. Бәлки каты ширдән интеккәндә дә зарланмаган әнисенең сабыр холкы булышкандыр. Бәлки әтисенең бәләкәйдән үк балаларына гыйлем бирергә, эшкә өйрәтергә тырышуының нәтиҗәседер. Хәтта атнага бер килеп йөргән, күптән түгел генә бакыйлыкка күчкән әбисенең ахыр заман белән куркытулары, киләчәктәге тәрбиясезлекне, динсезлекне юраулары да Мөнҗиянең тормышны, кешеләрне, яшәешне үзенә бер төрле серлелек, нечкәлек, үзгәлек белән тоя башлауына этәрде төсле. Көннәрдән бер көнне, чираттагы тапкыр мулла бабасы Ясин чыккан мәлдә, әнисенең сары коңгыр төстәге йөзе, караңгы күз төпләре аксыл төскә керде дә, бер нурга күмелде. Аннары әнисе акрын гына соңгы сулышын алды һәм тынып калды. Кызчыкның хәтеренә гомерлеккә әнә шундый якты, нурлы йөзле булып кереп калды. Ә күңелендә бөреләнгән тыйымлау сәләте әнисен югалту кайгысы белән бергә үрелеп үсте һәм бер моңга әверелде. Әнисез калган ятимгә җыр юлдаш, юаныч иде. Ул авыл янындагы тауга менеп, ерак-еракларга аккан Агыйделгә карап утыра да, өлкәннәрдән утып калганнарны җырлап, күңелен бушата. Агыйделне тирән диләр, буйлаганым юк иде. Бу хәсрәтне күрермен дип уйлаганым юк иде. Агыйделнең ар ягында күренә яшел манара. Хәсрәтләрем кисәк-кисәк. Берсе авыр арада. Әле кайчан гына салкын суык кышкы кичләрдә иләре гөрләп тора иде. Чөнки туганнары, авылдашлары кыш айларында аларга җыела. Шулай шөкердәшеп, матур итеп сөйләшеп, ачы сагышлы бәетләр чыгарып, мөнәҗәтләр әйтеп кич утыралар иде. Ул чакларда бала-чагага икенче катта урын җәелә. Бөтенесен шунда куып менгереп җибәрәләр иде. Әмма әнисе бер Мөнҗияне генә орышмый. Өлкәннәр утырган зур як каршыдагы кичкенә бүлмәгә урын җәя. Шунда яткыра. Кыз исә йокы баскан күзләрен бармаклары белән кайырып ача-ача, чаршау артыннан кич утырганнарын күзәтә. Әле кайчан гына барысы бергә җыенга төшәләр иде. Хәзер ул җыеннардагы күңелле җырлы мизгелләр гаҗәеп бер тәмле төш кебек искә төшә. Әле кайчан гына казымәләре гөрли иде. Суеп чистартып, йонын йолкып бетергәнче, Агыйделгә алып төшеп юганчы көн кичкә авыша. Иртәгә бу авыл хатыннарының яшен картын җыйган казымәсе тагын кабатланыр. Әнисенә ярып башкаларга китәр. Әнә бит, казымәсе чираты җиткән апа үзе әнисенә әйтеп торды. Килсен, килсен, вакыт ягышкә бик ярап тора, диде. Һәр кайсы гомерлеккә бала күңеленә рәхәт, әмма искә төшергәндә үзәген өзә торган хатирәләр булып уелган шул.